Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген июнь айының 28-е, сишәмбе көн. Шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, матур көн теләп калабыз. Ә инде бүгенге көннең тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калганын алдагы минутта карап белербез. 1946 елның 28 июнендә Горький автозаводында Советлар Союзында беренче 5 урынлы ГАЗ М-20 автомобиле чыга башлый. Победа дип исемләнгән автомобиль барысы 240 мең дәнә белән 1958 елга кадәр чыгарылышта була. Бүген Россиядә букмекерлар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Әлеге көн 2015 елдан бирле үтә. Букмекер профессиональ бәхәсче, спорт, мәдәният, һава торышы, сәясәткә һәм башка өлкәгә кагылышлы бәхәсләрдә катнаша. Бүген бәхетле кочаклаулар көне. Галимнәр белдергәнчә, бәхетле кешеләр сирәк авырый, ә кочаклаулар организмда бәхет гормоны эндорфиннарны барлыкка китерә. Шуңа да рәхәтләнеп кочаклашыгыз. Алкоголизм, эчкечелек дәвалануга иң начар бирелә торган авыруларның берсе. Россиядә эшче ир-атларның 50% эчкечелектән үлә икән. Алкоголизм кеше организмына түгел, җәмгыять өчен дә куркыныч тудыра. Аның зыяны турында без студиябызның кунагы, Казан шәһәре 8-нче хастаханәсенең гомум практика табибы Фәридә Талгатовна Кәримуллина белән сөйләшербез. Фәридә Талгатовна, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Иң беренче шуны әйтергә кирәктер инде мөгаен, эчкечелек, алкоголизм ул чыннан да авыру. Эльза, сез дөрес әйтәсез. Алкоголизм ул авыру. Шуңа күрә алкоголикны, алкоголизм белән шөгыльләнгән кешене дәваларга кирәк. Иң күп зыян кайсы органнар күрә менә бу алкоголизм вакытында? Кешенең организмында бер органда юктыр. Зыян күрмәгән орган юктыр кеше организмында. Ул бит инде алкоголизм зыян бирә баш миенә, йөрәккә, кан тамырларына, биргә, бавырга, ашказан асты бизенә, поджелудочная железа дип әйтик, аякларга, бөтен суставларга, бөтен органнарга алкоголь зыян бирә. Исерүнең алкоголизмның тышкы билгеләре нинди була? Алкоголизмның тышкы билгеләре. Шулай дип әйтик, кешенең алкогольный характер дип әйтәбез инде, алкогольный характер. Кеше спиртлы эчемлекләр белән бауккан кеше һаман сайын шул эчемлек турында уйлый. Каян табырга, кая барырга, нәрсә эчәргә, семья турында уйламый, эш турында уйламый. Ул бит инде уже алкоголизм. Чөнки алкоголь кешенең организмына кирип, бөтен обменный процессларында шулай катнаша башлый. Семьясын уйламый, баласын уйламый. Иртә белән торганда башы авырта, куллары кылтырый, давлениесе күтәрелә, ашказаннар авырта, бер нәрсә турында уйлый алмый ул. Чөнки аңа обязательно эчемлек кирәк. Шул алкогольне эчмичә кеше тынычланмый, аның бу симптомнары бетмей. Менә ул алкогольнең бәяләре, билгеләре шул дип аңлатасым килә. Фәрдә ханым, менә мондай фикер бар. Көн сайын әз генә эчеп куйсаң, аппетитны арттырыр өчен, эчсә булмаса инде кәефне күтәрер өчен, бу зыянга китерми, һәм инде шулай алкоголизмга алып бармый дигән. Менә шундый фикер бар. Сезнең нәрсә әйтерегез бу турыда? Менә безнең бит инде наркологлар бар, специалистлар бар, алар бит инде алкоголизм белән авырткан кешеләрне дәвалыйлар. Безнең профессорлар бар, ученыйлар бар, алар әйтәләр, көн сайын кеше алкоголь белән, спиртлы эчемлекләр белән мауккан кеше тора бара, бераздан күбрәк эчә башлый. Аңа бераз гына эчемлек җитми, аңа күбрәк эчәргә кирәк. Кәефне күтәрер өчен, рәхәтләнеп яшәр өчен, бөтен проблемаларны кырыйга куер өчен. И шул көн сайын эчә торган алкоголь как раз менә шул алкоголизмга, ауруга барып алып килә дип әйтәм шул. Ялгыш фикер булып чыга. Ялгыш фикер. Бик тә ялгыш фикер. Менә сыра эчүчеләр дә риск төркеменә керәләр микән? Сыра эчүчеләр керәләр, бик тә керәләр. Спиртлы эчемлекләр бөтенесе
алкоголизмга алып бара. Шундай термин бар, пивной алкоголизм деген терминнар. Бар шундай аурулар дип әйтим инде, алкоголиклар. Алар эчәләр сыра. Аракылар, зур градуслы аракылар алар эчмиләр, алар эчәләр сыра, 2 литр, 1 литр күбрәк. И шуның белән рәхәт табалар, шуның белән алар аны эчмичә булдыра алмыйлар. Бөтен органнарына зыян китерәләр. И шулай ук алкоголиклыкка чыгалар дип әйтәсем килә. Сыра алкоголизмга алып килә. Яшь үсмерләр, хатын-кызлар алкоголизмда үтә дә куркыныч дип санала, һәм моның белән килешми мөмкин түгелдер, шулай бит? Ул бигрәк тә куркыныч. Үсемлек подростклар, үсемлек яшь үсмерләр, алар бит 13, 14, 15 яшьтә олыларга карап, начар дуслары булып әзмәс эчә башлыйлар. Бераз нәни кыюлык арттырга, бераз үзләрен күрсәтәселәре килә аларның. Әтәчләнә башлыйлар. Мин бер шундый скромный гына бала әтәчләнә башлый. Ул бала бит әле 25 яшькә хәтле үсә, 25 яшькә хәтле аның органнары үсә. Ә ул алкоголь белән үзенең развитиесен туктата дип әйтәсем килә. Аның бит инде андары социаль ягында да укырга кирәк, бит инде профессия сайларга кирәк, бит инде. Аннан да ул артта кала, булдыра алмый. Ә менә хатын-кызлар, ул бит кытычкыч вакыйга ул. Хатын-кыз эчсә, хатын-кыз алкоголик булса, ул бит инде бик зур маңзара дип әйтим, нәрсә ул. Хатын-кыз бит инде ана кеше, хатын-кыз бит инде бала тудыра. Кеше хатын-кыздан гарип балалар туа, авырту балалар туа. Абстинентный синдромлар белән, похмельный синдромлар белән туалар ул балалар. Мәктәптә укый алмыйлар. Развитиелары артка кала. Алкоголь белән шөгыльләнгән хатын-кызлар, алар семьяларын карамый, алар семьяларын белми, бөтен дөньялары тарала, балалар бәхетсез, үзе бәхетсез. И хатын-кызлар алкогольдан начаррак дәваланалар ирләргә караганчы. Бик игътибарлы булырга кирәк, шулай бит? Бик игътибарлы булырга кирәк. Көн сайын алкоголь белән шөгыльләнергә ярамый. Менә вакытыбыз кызганычка каршы сезнең белән әңгәмә кыруның ахырына якынлашып килә. Шуның әйтәсе килә, диспансеризация һәм сәламәтлек үзәкләрендә роле зур менә бу алкоголизмдан коткарып калуда. Әйе. Безнең хөкүмәт, безнең Татарстаныбызда дип әйтим инде, бөтен поликлиникаларда елда диспансеризация алып бара. 18 яшьтән алып 100 яшькә хәтле елда һәрбер кеше диспансеризация үтсә, ул бик әйбәт булыр. Хөкүмәт эчендә, кеше өчен бигрәк тә, кеше бит инде мин ирләр килә, мин ирләргә бит ирләр алар бераз нәлиңне хатын-кызлардан аерылып тора. Бармыйм диләр. Вакытым юк диләр. Нәрсәгә диләр? Әйтәм, карагыз әле, машинагыз бармы? Бар. Техосмотр үткәрәсез машинага? Үткәрәм. Менә шулай, шуннан аңлап китеп, шуңа баралар диспансеризацияга. Аллага шөкер. Быел бигрәк тә безнең населениебез бигрәк катнаша диспансеризация буенча. Яман шешләр аурулары иртәрәк табыла диспансеризация буенча. Жүрәк аурулары карыйбыз, икенче этапка җибәрәбез. Углубленный диспансеризация үткәрәбез. Ковид үткәргән кешеләргә углубленный диспансеризация. Кеше бик канәгать бу диспансеризациягә киләләр. Рәхмәт. И аның файдасы бик зур дип уйлыйм диспансеризациянең. Ә менә бу профилактика чаралары турында да әйткәндә, нәрсә дип әйтә алабыз икән? Нинди профилактика үткәрергә кирәк шушы начар авыруга ияреп китмәс өчен? Начар авыруга ияреп китмәс өчен кеше үз сәламәтлеге турында яшьтән уйларга тиеш. Шулай бит инде. Сәламәтлек зур байлык, бик зур бәхет ул. Шуңа күрә яшьтән үз сәламәтлеген сакларга, үз сәламәтлеге турында уйларга. Ай, минем сәламәтлегем күп, ярый, менә эчәм, наркомания, тәмәке тарту дип шөгыльләнә яшьләр. Алай ярамый.
Чөнки авырта башлагач, авыртуны даваларга бик тә читен. Ә менә шуны әйтәсем килә, чыннан да читен дәвалау, шулай да мөмкин бит, шуны да әйтеп китәргә кирәктер, име? Алкоголизмны давалыйлар. Бу бик озак эш. Еллар буе. Безнең стационарлар бар, наркологический стационарлар, төрлечә давалыйлар. Гипноз, шундый давалау да бар. Но кеше, алкоголик үзе риза булырга тиеш. Үзе риза булып, үзе үз фикере белән даваланырга барырга тиеш. Ул әгәр теләмәсә, даваларга бик читен. Бу иң беренче таләп. Иң беренче таләп. Әйе, менә яраткан шөгыль табырга дигән спорт белән мабыгулар булар, шулай ук профилактика керә торганнардыр инде. Табигатьтә ял итүләр, мотор итеп ял итүләр билгеле инде, шулай бит. Әйе, сез әйтеп киткәнчә менә баштан сөйләшүдә әйткән идегез, гаиләгә игътибар азая. Гаиләгә игътибарны арттырсаң да, шулай ук миңа калса, бу ниндидер профилактика чара булырга мөмкин. Шулай, мин Эльза синең белән бик тә риза, бик тә фикерең бик дөрес. Менә тәрбия дигән нәрсә. Балалар кечкенәдән дөрес тәрбияләнсә, әти-әни күрсәтсә, үзенең ниләр белән, поступкалары белән, ничек буш вакытны матур итеп үткәрергә, спорт белән шөгыльләнергә, табигатькә чыгарга, бакчада эшләргә. Бала шулай ук әни белән әтидән үрнәк алып, шулай үсәчәк, үз балаларында шулай матур итеп тәрбияли. Әгәренки семьяда, гаиләдә бәйрәм сайын стәл тулы спиртлы эчемлекләр булса, һаман сайын фужерлар, рюмкалар күтәреп алкоголь эчсәләр, ул әйбәт нәрсә түгел. Балаларга тәрбия өчен әйбәт нәрсә түгел дип уйлыйм мин. Балаларны дөрес тәрбияләргә кирәк. Шуны да әйтәсе килә, бүгенге кунагыбыз безнең нәсел буенча, династия буенча табиб. Сайлаган һөнәрегез юкка гына түгел, менә тамашачылар да әле сез бүген бездә беренче генә тапкыр кунакта. Фәрдә ханым байлысын кысып булмас, шулай бит. Ни өчен менә сез нәкъ менә бу табиб һөнәрен сайладыгыз? Минем әни Шәфкать Туташев. Ул ватан сугышы ветераны, ул госпитальдә 7 ел эшләде, Ивака госпитальдә эшләде. Андары безнең Дербышканың поликлиникасында эшләде. Ул миңа кайтып сөйләде, ул бик яратады үзенең эшен. Миңа кайтып сөйләде авырулары турында. Ничек ул эшли, ничек лечить иткәләр. Менә шундый кызыклы случайларны сөйләде. Менә бу врач шулай дип әйтте. Менә бу врач ай бик әйбәт. Бу врач авыруга дорфа булып әйтте. Кызым бер кайчан да кешегә дорфа булма. Әни кайтадыр, мин бик каты сагынадырым. Җигеп киләм, аякларынан кочаклыйм. Аннан бик тәмле исләр киләде. Идинол, пенициллин исләр, мин аларны шуны хәтле яратадырым. Аннары бер 5-6 яшьтә әни кулыма шприц тоттырды. Минем бер курчагым бар иде, резина курчагым. Әни әйтте: "Кызым, курчакка менә шулай укол ясыйлар. Әйдә кызым, врач булырсың" дип. Әти дә әйтте: "Әйдә кызым, врач бул әле. Әниең менә Шәфкать Туташев, син врач булырсың." И мин шулай врач булдым инде, риза булып, шулай теләгемә ирештем. Бик риза, бик шатланып эшлим үзем эшендә, бик әни белән әтигә мин рәхмәтле. Миңа шундый специальность сайлаткан өчен, мин врач булып эшләгән өчен, мин бик шат, мин риза. Рәхмәт әти-әнигә шундый тәрбия биргән өчен. Сезгә бик зур рәхмәт, килеп бүгенге студиябызның кунагы булганыгыз өчен, дәвалауларыгыз өчен, барлык сезнең менә бу пациентларыгыз исеменнән рәхмәт әйтәсем килә. Матур эшегезне дәвам итегез һәм инде алдагы көннәрдә дә без сезне көтеп калабыз студиябыз кунагы булып. Рәхмәт. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән бүгенге саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.
Assalamu alaikum, isen sağlarmısınız, hürmetli tuğanlar. Bu kızıl başlı sülgüler turundağı mevzuk. Yani kızıl başlı tastımallar. Nişik soğulgan, kaçan soğulgan degen şekilde mine alarının örnekleri mine mında. Mine bu birinci tastımal. Mine kızıl başlı tastımal. Bu 1910 yılını soğulgan. 1910 yılını soğulgan. Hem onun buyağı bir-birsine köşmegen, yani diffuzirovat etmegen, uğmagan degen söz. Ağı appak kindir, kızılı kıpkızıl kindir, bizekleri de şul keliş kalgan. Bu tastımalını mena Bireznek oğlu Batırı Ferhattin oğlu Albert Minhajittinov bülek etken idi. Şuşu sülgü bilen küreş ettirgan bulalar. Sülgünü urap, üzülmüyor. Jeni bilen kötergen vakitte da mine bu sülgü jartılmaydı, üzülmeydi. Şuna göre sülgü bilen küreşkenler. Tüp vazifası onun. Aşı vakitinde tir sürtü, munşadan çıkkaş tir sürtü kibik ime şu gigiyena kagideleri ne doğru kelgen indim. Mene mında tağım bir sülgü bizim pişmakta mene mınsı şey tastımalı. Kazan artı mündüş kilini fayaza bile gitken. 1920 yılında soğulgan sülgü yani Kazan'da Yanavistede kelepüşçe zahire sokkan mene bunu. Kelepüşçe zahire. Mene bu indi bütünne tuzgan, görürsünüz mü? Ol bik burungu. Indi sürte ortalıklarını tuzdırıp bitirgenler. Lekin bir kaşanda oğmagan kızıl tüs, ak tüsünü kekirmegen. Hem başkalar. Bunların her birisinin pasportu var. Her birinin pasportu var. Mesela 1917 yılını soğulgan. Mene indi tişkelenip bitkenine, jırtılıp bitken. Mene kaderli ol bir jırtık bulsa da. Ama mene teginin işi. Biz eksiz, lekin onlar ikisi bir kişi sokkanına. Bu indi tastımal değil, bu salfetka, yani kul tastımalı. Mene Ural tağlarını, görürsünüz mü? Ayrım. Ural tağından, Ural Tatar ağıllarından alıp kayttım indi minalara. Benim sülgüceye tırganını bölgeç, onlar özleri getireler idi. Mene klub canına yılalar idi, mene bizde de bir sülgü var idi. Zinhar alıp gitti güzel idi. Ya ki şüpheke çağırıp taşıyorlar, ya ki ime kaderi bulmayındı iskay birine. Lakin onlar mene onda yetkarhana. Tağım bir tastımal, ol şadra tastımal diye batıla. Mene Sovet vaktinde mene şundi şadra materyaller satıladır. Mene şu satıp alalar da özlerince sigeller. Mene onun da neleri var, şilterleri de var. O degine bu. Bik zor icat işi de tügül, lakin onun mene özünün ne var? Bu kreşin. Bu bister diye batala kreşinlerde. Tastımal deyip tügül bister. Bister tügül, bister arkağa satırgan. Zeyde Sarsaz Bağraj'da 50. yılını şekilgen. Mene bu da nakşadra tastımal, lakin onun pasportuna yazılgan. 31. yılda soğulgan 1911. Şadra tastımal. Barda Reşit Cahfarov alim, şair bule gitken idi mine. Bu Şuvaşistan'da soğulgan. Bir köpten tügülgine soğulgan. Tradisiyalar unutuла var endi, lakin mine tradisiya olarak lakin bu mine ayırmak karak bu appak, bu kıpkızıl. Mine mında appak tügül, çünkü kızıl singen biraz. Mine ungan degen söz. Mine Suyinbike manarası surette düşürülgen olayım mı mine? Suyinbike manarasını köşürgenler indi. Şulaytır biz imi tastımallar bilen soğulaşabız. Barsında sile bitirip bulmayanlar baytak. Indi kelesi derske katlı sağ bulunuz, hoşça kalınız.